авыллардагы күп кенә кешеләр менә без башкорт булганбыз, без башкорт катламыннан булганбыз дип фикер үстерә башладык. Бу инде Башкортстан тарихында хәзер шундый бер күренешкә әйләнеп китте. Алар безнең язучыларны, әдипләрне, тарихчыларны үзләренеке итеп күрсәтергә, үзләренең милләт вәкилләре итеп күрсәтергә тырышалар. Хәтта Кулгалине дә. Әлбәттә инде менә Кулгали дә шушы җирлеге белән бәйле шәхес. Һәм менә шушы Таҗетдин Ялчыгының шушы Таварихи Булгария китабын укып караган очракта монда әйтелгән. Ул инде үзенең бабалары шушы җирләргә килеп утырганлыгы турында әйтә. Ул инде 1830 елларда язылган. Һәм менә шунда әйтә үзенең Абдулла хан нәселеннән булганлыгын. Безнең тарихны шушлай иттереп үзгәртергә тырышу ул бер караганда безнең уртак әдибебез дип сөенергә генә кирәк бу очракта. Һәм менә әйткәнемчә, ул шушы тарих китапларында, шәҗәрәләр китапларында аның чынлап та татар нәселеннән икәнлеге ап-ачык язылган. Ишигендә маңкорт үрчемәсен, Буткаватта сабый бишеген, ил сорапта, тил сорапта халкым, шакып карый урыс ишеген. Ташкалар калкып чыга алды, азатлыкка илтер юл узын, алда илдә август, сары басуларда сары төркәү мине көмүзе. Узган елда президентны сөйләгәндә мин агитатор булып йөрдем. Таратып чыгасың бит инде квартира сайын шушлаштырып. Менә бер апа, бер хатын, минем яшьләрдә булыр, наверное. Я по-татарски не знаю, диде дә миңа атты. Бу минем иң нәзик җиремә килеп теләгән кебек булды. Миңа бик читем булып китте. Мин тоттым да әйттем. Без өйрәндек бит дидем. Учитель, мы же выучили ваш, дидем дә чыгып киттем. Ә үземнең күземнән яшьләр ага. Миңа обидно булды шул хәтле. Шуңа күрә бер генә сүз, телне битермик, җаны кайнарым. Аллаһ өчен эшләгез, сәламәт кенә булыгыз, бәләкәй балаларны өйрәтегез. Бер укытучының, элек укытучының ул газетта да, район газетасында эшләп чыкты. Пономарева Валя, татар кызы ул, Васима Ировна урыс, ул Пономарева мен җырда. Берсендә институтта укыганда икебез иптәш хатын белән иптәш кыз белән сөйләшеп торышкызга чады. Бер укытучы чыкты да, исемен, фамилиясын әйтә ул вакытта, алар да укыган. Что вы тут говорите, по-татарски дип әйтеп, безне куып җибәрде. Минем дә, в общем, мин кисергән ул да кисергән заманында шулай авыр булган инде. Безгә кирәк бирешмәскә. Ул тегенге монда тыңлый дип йөрмәскә кирәк. Просто тыныч кына, әйбәт кенә әйтергә, балаларны өйрәтергә кирәк. Рәхмәт яусын сезгә, укытучылар. Аллаһ рәхмәт яусын. Исән генә булыгыз. Ленар әфәнде, менә әйтеп китәгез, шушы Зәйдәге бердән-бер татар гимназиясына балаларны туплау, җыю кыенмы? Татар балаларын җыю, туплау әлбәттә кыенрак, чөнки ата-аналар татарча сөйләшү белән шөгыльләнмиләр, татар телен бик авыр беләләр. Шулай да мәктәпнең көчен белеп, балалар кирәк хәтлесе килә. Бар инде шундый балаларда, татарча бөтенләй белмәүче балалар килүчеләр бар. Бер-ике класс укыганнан соң татарча сөйләшергә өйрәнәләр. Менә соңгы вакытта әйтәләр бит инде Татарстанда татар мәктәпләре калмады дип инде. Менә сез инде татарча укытуга игътибар биреләме? Инде яки менә көнләп шул һаман урысчага күчә барасызмы? Әлбәттә, татарча сөйләшүгә, татар телен саклап калуга бик тирән тел карыйбыз. Бу инде именно дәресләрне өйрәтүдә генә түгел, дәресләрне укуда гына түгел, безнең күбрәк мәдәният белән шөгыльләнү, тәрбия эше белән именно татарча алып бару аркылы татар телен өйрәнүгә кирип калабыз. Менә инде ата-аналар арасында борчылучылар бармы татар теле өчен янып килеп йөрүчеләр? Дөресен әйткәндә, алар күбрәк булса бик яхшы булыр иде. Кызганычка каршы татар теле өчен янып йөрүчеләр саны әзрәк, кимерәк. Бар арада йөрәк шатлана аның өчен, чиста татарча укытырга иде, татарча гына сөйләшергә иде дигән ата-аналар бар. Әлбәттә,
Зәй тирәсендә генә түгел, башка шәһәрләрдә дә, Татарстанда гомуми алганда, әгәр дә татар мөхите булмый икән, бу татарча сөйләшүне торгызу, татарча сөйләшүне аякка бастыру һәм татар телен өйрәнү авыррак. Мөхит тудырырга кирәк. Бу бик авыр, татар мөхитен тудыру.